Selam dostlar, selam Instagramçılar. Bugün men Bulat Bayramov sizne hit parad үзгәрешләре белән генә таныштырып калмыйча, җырчыларыбызның Instagram аккаунтларына да күзәтү ясармын. Әлеге социаль челтәрдә кем актив, кем гомумән теркәлмәгән, кемнең күпме язылучысы бар, бу һәм башка сорауларга җавап алдагы минутларда башлыйк. Бу атнада 15-нче урынга шактый актив инстаграмер килеп керә. Актив дип әйтү генә аз булыр, аның язылучылар саны күпләр өчен тормышка ашмаслык хыял. Сүз Гүзәл Уразова хакында бара. Аның Instagram аккаунтына 48 меңгә якын кеше язылган. Бер дә икеләнмичә, татар эстрадасы җырчылары арасында подписчикларның саны буенча беренчелекне Гүзәлгә тапшырырга була. Ә безнең хит парадта ул әлегә 15-нче позициядә. Бу атнаның тагын бер яңалыгы Вадим Захаровтан булыр. Көттермәсәк иде әнкәйләрне җырына төшерелгән клипны караганчы, Вадимның Instagram битенә кереп чыгыйк әле. Ә монда видео өстенә видео. Менә Вадим комбайн кабыза, менә Вадим комбайнда йөри, менә Вадим будай ура. Карале, Вадим, син бит Instagram битенә туйлар, юбилейларга дәшегез дип язып куйгансың. Әллә анда да комбайның белән генә барасыңмы?
Ütelmişe kaldı vardelerim, kaytalmadım enikey bu yolu. Sağınıplar saatlerini sanap, kütkensindir aziz ulığını. Küttürmesek giydi enkeylerini, ernimesin eli canları. Kaydı gayde qaytıp sıyındırık, bəxtlərgə bular savabı. Qaytdı deyip uylap qoyğansındır, jiller qağılsa da tərəzgə. Alğansındır ənkəy şeylərini, kaynarlatıp nişe mertebe. Küttürmesek iyiydi enkeylerini, ernimesin eli canları. Kaydı gayde kaytıp sıyındırık, bəxtlərgə bular savabı. Qayt qalasak idi, balalarını alıp jıyılıp. Bir qaydada büten tabınmasın, enkey yanındağı jılılıp. Küttürmesek idi enkeylerini, ernimesin eli canları. Qaytı gayde qaytıp sıyındırık, bəxtlərgə bular savabı. Küttürmesek iyiydi enkeylerini, ernimesin eli canları. Qaytı gayde qaytıp sıyındırık, bəxtlərgə bular savabı. Qaytı gayde qaytıp sıyındırık, bəxtlərgə bular savabı. Bəxtlərgə bular savabı. Жырчы Ирке социаль шелтерлеріні үне бітермей. Шуңа күрә аны Инстаграмда үзләп интек мәгізді. Хайыр, бик күптән ул Ирке Артур исеме астында бір аккаунт ашқан булган. Ләкин бу биттә ни бары 3 фото. Соңгысы 2014 елда ук урнаштырылган. Кыскасы, күпчелек жырчылар көндәлек тормышларында булган мизгелләр белән рәхәтләнеп уртаклашып ятканда, Ирке серлелек билгесе астында яши. Бәлки күз тиюдән куркадыр. Сандугаштал тирәгендә маңлана минем кышым, минем кышым. Миннән ерак-еракларга киттеңме әллә очып, әллә очып. Сандугашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугаштай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандугашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугашым талларда, күзләрем гел айларда.
айларга, айларга. Сине кетип яна йөрәк кайларда, син кайларда, син кайларда. Сандугашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугаштай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандугашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугашым талларда, күзләрем гел айларда, айларда. Иркедән айырмалы буларак Ландыш Нигъмәтҗанова Instagram белән бик дус. Сәхнә артыннан ясалган кадрларда, гаилә әгъзалары белән төшкән фотосурәтләр дә җитәрлек. Һәм әлбәттә, һәр фотога дистәләгән комментарийлар. Монда аның иҗатын сөючеләр, Ландышның 3 бала анасы булуы алдында баш иючеләр һәм аның гүзәллегенә сокланучылар һәр фотосына армый-талмый хәбәрләр юллый. Ә Ландыш тыйнак кына рәхмәт дип җавап бирә. 26 меңнән артык подписчигы булган блондинкабыз бу атнада 12нче урында. Иркәм йөргән серле бакчалардан, кызыл чәчәк алып кулыма, мәхәббәткә юрап тажын үзән, сибә киләм аны юлына ярата, яратмый, ярата, яратмый. Юк бу чәчәк дөрес аңлатмый, мөмкин түгел, иркәм яратмый, ярата, яратмый, ярата, яратмый. Юк бу чәчәк дөрес аңлатмый, мөмкин түгел, иркәм яратмый. Беләм инде, сөя бит ул мине, тик нигәдер йөрәк аңламый. Кулларына кызыл чәчәк алда, тагын бер кат сынап карада. Яратмый, ярата, яратмый, ярата. Менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата. Яратмый, ярата, яратмый, ярата. Менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата. Лилия Хайруллинаны соңгы арада еш кына җырчы Лилия Гимаддинова белән очратырга була. Алар сәхнәдә бергә дуэт башкара, җырлар яздыра, клиплар төшерә һәм хәзер инде урта концертларына әзерләнә. Буларны мин җырчы кызлар белән аралашмасам да белер идем, чөнки кызларның һәр адымы Instagramда чагыла. Тик бүгенге хит-парадта Лилияләрнең берсе генә катнаша. 11нче урын Хайруллина Лилия. Артларымнан йөреп, туйдырдың син. Син бит миңа дошман шикелле. Юк кирәкми чыкма юлларыма. Яратуың синең икеле. Очрашулар кирәк дип әйтәсең, канаса да тирән яралар, яралар. Ничек кенә үзем теләсәм дә, якын булмас
Хит-парадның унлыгын Регина Тимирбулатова ашып җибәрә. Яшь кызның инстаграмы «Мин җырчы» дип кычкырып тора. Әйтерсеңләр, Регина көне-төне җырлый. Бер туктаусыз концертларда катнаша һәм телевизор экраннарыннан төшми. Фотолар күп, ә менә фотоларга куелган лайклар һәм комментарийлар саны аз Регина. Димәк, әлегә нәрсәдер җитми. Регина подписчиклар саны буенча Гүзәл Уразованы узып китәр өчен ни эшләргә кирәклеген уйлаган арада, без аның клибын карыйк. 10нчы урын. Син булганда җырлый күңелкәем сагынамын. Үзең китүгә ниләр җитә икән бу дөньяда яратышы гомер итүгә. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Елмаясың мине күрү белән мин төбе. Сине сагынган җылы кочагыңнан чыкмас идем, җибәрмәс тә идем янымнан. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Бу бит коммуналь фатир күршеләре. Иркә 5 баласын үстерә. Илдар Ахматов сөйәркәсен яшерә. Ландышни Баҗанова подъезд иранын юа. Венера Ганиева митинг оештыра. Артур Марат, Расим Исамов, Эльмира Сулейманова һәм башкалар бергәләшеп җыелышып президентка хат яза. Президент давай, фатир давай. Театраль солянкага рәхим итегез. 23 сентябрь. Филармония 297 43 77. 6+. 15 елның иң популяр хитлары, җырчылары, җанлы концерт, грандиоз зур бәйрәм. Бу Тодар радиосының туган көне. 1 октябрь. Пирамида 297 43 77. Генераль партнер Транстехсервис. Рәсми партнер ООО Стандарт Строй. Мелодия трак комплексы. Партнерлар Кукмара металл савыт сабазаводы. Бәкер шифаханасы. Люкс затлы киемнәр бутиге. Туган авылым милли комплексы. Тандем галереяда урнашкан Чико балалар кибете. Таттелеком ачык акционерлык җәмгыяте. Мехаполис күн һәм мех салоны. Ярчаллы мәйдан каршы ал. Ниһаять, күптән көтелгән тамаша. Зур концерт, көзге солянка. Танылган җырчылар, популяр җырлар. 9 сентябрь. Килми калма. Син монда булырга тиеш. 6+. Дилия Ахметшина үзен инстаграмда фотомодель һәм җырчы буларак тәкъдим итә. Һәм һәр фотосы белән моны исбатлап бара дисәң дә була. Аның аккаунтында бер генә ялгыш фотосурәттә очратмассың. Барысы да уйланылган. Җырчы кызның образы да, фото ясалган мәйданчык та. Белмим кемгә ничектер, ә миңа Дилияның лентасында җанлылык җитмәде. Ялгыш кына ясалган, чын эмоцияләрне тотып алган кадрлар минемчә күпкә отышлырак булыр иде. Дәвам итик. 9нчы урын. Татлы хисләр бизәделәр көннәремне. Син кабыздың күптән сүнгән шәмнәрне. Без бергә мәңгегә син һәм мин янып көй
Дилия фотомодель һәм җырчы гына булса, хит-парадта катнашучы чираттагы җырчыбыз 5 төрле һөнәр иясе булып чыкты. Җырчы, автор башкаручы, куючы режиссер, хореограф, сценарист. Каршы алыгыз Индива. Индива Инстаграмда үзе белән нәкъ шулай таныштыра. Күп кырлы җырчы кызыбыз бу җәйдә әле Горур студент исемендә йөртә башлады. Индиваның аккаунтына язылганнар аның Мәскәүдәге ГИТИСка укырга керүен белә торганнардыр инде. Афарин Индива, синнән яңа статусыңа бәйле фотолар көтеп калабыз. Әлегә 8нче урын. Әтиләр еламый диләр, килешмим бу сүз белән, әтиемнең күңеленең нечкәлеген мин беләм. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенедә. Инсаф хискә урын бар. Әтиләр көчле затиләр, ышану кыен моңа, әлидән дә алданрак әтинең күңеле тола. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенедә. Инсаф хискә урын бар. Музыкаль каймак хит-парадының баскычлары буенча югары үрмәләвебезне дәвам итик. Чиратта Руслан Керимутдинов. Руслан да эстрадабызның күп кенә җырчылары кебек үк Инстаграмда үз битен булдырган. Барысы да гадәттәгечә. Фото, видео, тик бер нәрсә генә мине аптырашта калдырды. Руслан күпләрдән аермалы буларак нибары 25 кешегә язылган. Аларның барысы да диярлек дәүләт хезмәткәрләре. Коллегалары, ягъни җырчылар юк дәрәҗәсендә. Кызык, бу ни белән бәйле икән? Мәхәббәткә сусап йөргән яшьлек таңында, көтмәгәндә син очрадың урам чатында. Үземдә сизмәстән кинәт сиңа тартылдым, йөрәгем чыгардай булып ярсып атылды. Күзләреңнән алып албадым, сүзләреңне йотып тыңладым. Сине генә һәр чак уйладым, сине генә сөйеп туймадым. Күзләреңнән алып албадым, сүзләреңне йотып тыңладым. Сине генә һәр чак уйладым, сине генә сөйеп туймадым. Гомер узды бер көн кебек сизелмәде дә, мәңге гашык сиңа һаман шул көндәгедәй. Әйтерсең лә бүген генә күреп танышкан, әйтерсең лә бүген генә җаннар кавышкан. Күзләреңнән алып албадым, сүзләреңне йотып тыңладым. Сине генә һәр чак уйладым, сине генә сөйеп туймадым. Яшь башкаручы Алина Әхмәтшина Инстаграм белән әле танышып кына килә дисәң дә була. Беренче фотосын былтыр яз көне элгән. Хәзер күбрәк видеоларга басым ясый. Яңгыр астында биюләр, пианинода уйнап җырлаулар, диңгез буенда ял итүләр, әз генә дә ясалмалык юк. Яшьләрчә самимилек, эшкерсез елмаю, молодец Алина, шул рәвешле дәвам ит. Без дә дәвам итик. 6нчы урын. Shady
Шуларда 5-нче урынга да менеп җиткәнбез. Әманда Эльмира Нагыймова. Тормыш иптәше Руслан Керимудинов белән чагыштырганда Эльмира Instagram социаль челтәрендә бермә-бер популяррак. Әйтик, Русланга 2000-нән артык кеше язылган булса, Эльмираның подписчиклары 10 тапкыр күбрәк. Каядыр 27 000 тирәсе. Фотолары белән дә җырчы кыз ешрак уртаклаша. Шуңа да карамастан Эльмираны актив инстаграмер дип атап булмый. Кәефе булса фотосын эләп, булмаса юк күрәсең. Хәер, хатын кызның психологиясын аңлап бетерә торган түгел. Шуңа артык төпченеп тормыйча җырга күчик. Yanımda da lekin kalalmayım. Kavuşurlar vəqdə it olamam. Tek sensizden işik yaşarga. Dilim erəplə uta ömürlərim. Birdən birin deyib dəşərga. Kavuşurlar vəqdə it olamam. Tek sensizden işik yaşarga. Dilim erəplə uta ömürlərim. Birdən birin deyib dəşərga. Uzatasında görmədiyim. Tərəzədən qarab qalasın. Көңілімнің гүл түрінде йөрі. Саған уламың су қарашым. Қауышулар вәғдә ит алмам. Тек сенсізден ишік яшәргә. Дилем әрәплә үтә гомерләрем. Бірдән бірін дейіп дәшәргә. Үзенчәлекле мәхәббәт турында җырлаучы Винарис Ильегет тә заманадан артта калмыйча Instagramда үз битен ачкан. Тик никтер профилендә фото урыны буш тора. Озак уйлаганнан соң мин моның сирен ачтым булса кирәк. Винариска үзенең бөтен фотосында шундый ошый ки, ул конкрет берсен генә аерып куя алмаган. Ә мин сиңа, Винарис, сораштыру үткәрергә тәкъдим итәр идем. Синең язучылар синең фотолары арасыннан үзләренә хуш килгәнен үзләре сайлап алсын. Шәп идея бит. Әйдә син сораштыру үткәрә тор, ә без 4-нче урынга күчик. Яратам дип әйтү белән әле мәхәббәт булмый. Мәхәббәт ул хыянәткә һич кашан да юл куймый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул кышта түгел, аны тотып алырга. Шия түгел, ул мәхәббәт өзеп алып татырган. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Өченче урынга менеп урнашкан Рамил Закировның җырдагы шәдәрте ташып тора.
Аңа Instagram, ВКонтакте социаль шелтерләре генә җитми, ул YouTube каналында да үз төркемен ачып, артист тормышы дип исемләнгән үз проектын булдырган. Кыскасы, Instagramга сыймаган кызыклы видео язмаларны әнә шунда урнаштырып бара. Энергиясын кая куярга белмәгәч, атна сайын җырлар да яздыра башлаган хәтта. Рамилгә әфәрин диясе генә кала. Duracell батарейкасын йоткан яшь башкаручыбыз бу атнада шулай итеп 3нче урынны яулады. Безнең инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dert var idi, keng uramlar tar idi. Ут kebek yigitlerge şiber kızlar par idi. Dert var idi, keng uramlar tar idi. Ут kebek yigitlerge şiber kızlar par idi. Түшік шишмә буена бергә кишке уйынга, күмесін шишмә буе дәртле жырларға мұңға. Әйдә минем қаршыма шақсың парлап биргә, риза таңа қаншы шулай шаярырға күліргә. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dert бар иде, кең урамlar тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, кең урамlar тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, кең урамlar тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, кең урамlar тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Артистлар белән иң күп селфи кемдә дисәгез, Эльмира Сөләйманова да диярмен. Һәр концерттан бер генә булса да селфи ясамаса, Эльмира булмый. Аның белән фотоларда иң яш төшкән җырчы, ул да булса Эльмира Нагыймова. Бу аңлашыла да, кызлар шактый гына вакыт парлашып концертлар куеп йөрде бит. Аларның апа-сеңел программасыннан соң күпләр булар чыннан да туганнар икән дип уйлый башлаган иде хәтта. Бүген икесе дә хит-парадта. Нагыймованы җырлаттык, инде Сөләймановага сүз бирик. Шешілеріме қағылып өтті яз илі, біз қауышқаннар күннерде яз иді. Тәуге бөлек шешекілер бәйлемнері, башыларымның шул шақ әйленгеннері. Тәуге бөлек шешекілер бәйлемнері, башыларымның шул шақ әйленгеннері. Taşı sular қағалылықын қайтарып ярларына, қайтардың мені мәхәббәт бәхетлі языларыма. Яшик жаным бұл хислеріні язлар сайын яңарды. Яшик өміріні яз етіп яратылып яратып. Яшик өміріні яз етіп яратылып яратып. Сіз екеудеп сайрый құшылар талларда, паралап сайрар үшін туған аларда. Біз бірге біз шуңа яқты таңларда, яратабыз шуңа матур язларда. Біз бірге біз шуңа яқты таңларда, яратабыз шуңа матур язларда. Чит ил йылдызлары арасында Instagramда иң популяр артист Селена Гомес. Аңа 95 миллион кеше язылган. Рәсәй эстрадасында беренчелек Тимотида. 6 миллионнан артып киткән подписчиклары белән ул Павел Воляны да, Иван Ургантны да узып киткән. Бүгенге хит-парадта катнашучылар арасында беренчелек Гүзәлдә булса, соңгы урынны Ринат Гыйльфановка тапшырабыз. Аның Instagram битенә 182 кеше язылган. Тик Ринат һич кенә дә күңелсезләнергә ашыкмасын, чөнки аның каравы бүген ул хит-парад лидеры. Беренче урын Ринат Гыйльфанов.
terezeni. Seni yılama, seni yılama, oh. Seni yılama, seni yılama, oh. Yalnız yazgı dünde. Seni yılama, oh. Yalnız yazgı dünde. Yalnız dünde. Қазір Instagramda кішігіне түгіл түрлі жәнліклерінің де өз битлері һәм өз подписчиклары бар. Заманадан артта қалма, сен де түркел, лайклар қой һәм комментарийлер яз. Бүгінгі хит-парад шуның белән тамам, очрашырбыз.